Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Конгрессның һәр курултайы көтеп алынган тарихи вакыйга Бөтен дөнья татар конгрессының 3 дистәлек юбилей елы нинди үзгәрешләр алып килде? Пленар утырыштан безнең махсус репортаж. Казанның юл техникасы паркы яңа 50 КАМАЗ машинасы белән тулланды. Заманча җиһазландырылган машиналарның нинди мөмкинлекләре бар? Башкалада яшәү стиле, мәдәни код, халык иҗаты һәм декоратив гамәли сәнгать фестивале ачылды. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Россия Федерациясы сәламәтлек саклау министрлыгының федераль нейрохирургия үзәге баш табибы Альберт Суфьянов белән очрашты. Очрашу Казан Экспо күргәзмә үзәгендә узды. Очрашуда Татарстанда нейрохирургияны үстерү мәсьәләләре, федераль нейрохирургия үзәге һәм республиканың медицина учрежденияләре арасында фәнни-гамәли хезмәттәшлекне ныгыту турында фикер алыштылар. Башкалабыз Казанда Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды үз эшен тәмамлады. Казан Экспоның Илһам Шакиров исемендәге концерт залында узган пленар утырышта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Чарадан махсус репортажны Айзилә Батырханова әзерләде. Быел Бөтен дөнья татарлары өчен зур вакыйга, бар татарларны бер йодрыкка туплап торучы. Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә төзелгән 450-дән артык милли мәдәни оешманы берләштерүче Бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 30 ел. Тарих битләренә әйләнеп кайтсак, 1992 елның июнендә Татарстан Республикасы президенты карары нигезендә Бөтен дөнья татар конгрессы оеша. Ул вакытта конгресс рәисе итеп Индус Тахиров билгеләнә. Баштагы 5-10 ел эчендә конгрессның нигезе солына. Бу чорда илдә сәяси вазгыять та, икътисад һәм финансларда катлаулы хәлдә иде дип сөйли бу елларның шаһитлары. Конгрессның 30 ел эчендә берничә үзгәреш этабы булды. 90-нчы елларда демократия вакытында бетерде. Аннан соң 2000-нчы елларда әзрәк вертикаль кешегә башлагач икенче торды. Бүген инде соңгы дәвердә бигрәк тә яңа шартлар барлыкка килде. Һәм үзгәрешләр яңаша киттеләр хәзер. Бу мин уйлыйм, конгресс башындагы шәхесләрдән тора, гомуми вазгыятьтән, сәясәттән тора. Ул конгресс теге хавасыз пространствода яшәми. Без Россия эчендә яшибез һәм мәҗбүрбез шушы шартларга күнегергә. Шуңа күрә дөрес әйткән вакытта яхшы вакытларда булды, начаррак вакытларда була. Башкортстаннан килгән Тимур Юсупов та үзенең беренче съездда катнашуын бик яхшы хәтерли. Мин яшь егет, 20 яшьлек студент буларак, монда беренче конгресста катнаштым делегат буларак, Гали Акыш килгән Германиядан, алар белән танышып, аралашып, Америка татарлары килгән, төрекләр килгән. Шуңа күрә бик шундый истәлекле ничектә хисләр калган үзендә. Һәм менә 30 ел узгач, тагын насыйп итте монда катнашырга, күрешергә, оша атмосферага эләгергә. Бөтен дөнья татар конгрессы 2005 елдан башлап төбәкләрдә татар үзәкләренең һәм иҗтимагый берләшмәләренең, ассоциацияләрнең эшчәнлеген җайга сала. Ул елларда рәис итеп Ринат Закиров сайлана. Безнең менә эшләребезнең шиге юк. Безнең халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын, безнең татар халкының дәүләтчелеген ныгыту буенча, телен саклау буенча безнең бурычларыбыз искиткеч зур. Бөтен дөнья татар конгрессы татарларның таянычы. 3 ел эчендә күп еллык эшчәнлекнең иң мөһим нәтиҗәләреннән берсе татарлар гамәл стратегиясе документын булдыру дип белдерде үз чыгышында Осил Шейхразиев. Моннан 5 ел элек милли шура барлыкка килә һәм ул татар милли үсешенең юлларын билгеләүчегә әйләнә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов 2020 елдагы Дәүләт Советына еллык юлламасында стратегияны гамәлгә ашыру Бөтен дөнья татар конгрессының төп бурычы итеп билгеләнә. 20 елдан башлап конгрессын эшчәнлеге Татарстан татарларның гамәл стратегиясе белән тәңгәл килә. Стратегияны гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан да ярдәм күрсәтелә. Татарстан Республикасының дәүләт программаларын финанслау күләме шактый арта. Шуңа күрә, хөрмәтле съезд делегатлары исеменнән Мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә.
Алга таба ялкынлы чыгышлар, тәкъдимнәр бер-берсенә үрелеп барды. Милли шура әгъзасы, Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла без кем соң дигән сорауга җавап эзләде. Башыбызны чиләккә яшермичә аслыбызны югалтмаска өндәде. Читтәге мәктәпләрне дә онытырга ярамый. Мәсәлән, Саратовта, Самарада, шулай зур татар авылларындагы мәктәпләрне бөтен дөнья татар конгрессы үз канаты астына алса, мин монда финанслау турында сүз алып бармыйм, әлбәттә, ул да комачау итмәс иде. Ләкин менә атаклы кешеләр белән, татарның атаклы кешеләре белән очраштыру, милли патриотик тәрбия, язучыларның ачык дәрес бирүләре, монда төрле формалар бар. Һәм бу мәсьәләдә уйланырга кирәк. Гомумән без халык милләт буларак үзебезнең планнарны яракка төзәргә тиешбез. 3-5 елга гына түгел, 30, 100, 200 елга нинди зур бөек максатлар куйган булган безнең татар халкы. 100 ел элек уйлап карагыз, бүген шартлар икенче, мөмкинлекләр икенче, һәм без казанышларыбызны югалтмаска тиешбез. Шуңа күрә без бүгенге көндә бөтен тормакта үсү юлларын карарга тиешбез. Сәнгать микән, мәдәният микән, әдәбиятмы ул, башка төрле юнәлешләрме? Менә ул вакытта татар халкы гел шундый бәрәкәтле хәрәкәттә булачак. Үзбәкстан Республикасы Татар һәм Башкорт аксакаллар шурасы рәисе Рим Гыйниятуллин татар көнен булдыруны тәкъдим итте. Шулай ук шәһәребез урамнары исемнәрен дә татар халкына бәяләп бетергесез зур өлеш керткән татар шәхесләре белән атарга дигән фикер белдерде. Центрда Бауман дигән урам бар. Кем белә шул Бауман кем икәнлеген? Һич кем белми. Бер грант Татарстанга, татар халкына, татар теленә, татар милләтенә, Казан шәһәренә бер тамчы бармагын сукмаган кешенең урамы шунда тора. Мин әйттем, менә шул урамны без менә картайган кешеләр киткәннән кин яшьләр бит исләми бу нәрсәне. Моның өчен мен менә язып конгресстан үтенеп сорыйм. Шунда язып куелсын, менә шу урамны Шаймиевның исеменә куелсын ди. Һәр кем үз җирлегендә, үзе яшәгән җирлектә эшләргә тиеш. Нәрсә булдыра ала, шуны эшләргә тиеш. Шуңа күрә, әгәр дә без көтеп ятсак, кемдер безгә ниндидер мөмкинчелекләр тудырыр, кемдер безгә ниндидер акча бүлеп бирер дип көтеп ятсак, бер эш тә бармаячак. Минтимер Шәймиев үз чыгышында конгрессның тарихи юлын искә алып, аны татарлар исеменнән рәсми сүз әйтүче, улы вәкаләтле мәҗлес дип белдерде. Ана ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзебезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу әйтәсем килә зур җиңү. Бу таныш юл белән инде дөресен әйткәндә үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү, ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде, бирә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды делегатларына, кунакларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Безнең бөтен эшебез менә без сезгә таянабыз. Менә монда иң актив делегатлар, алар монда урыннардагы активистлар бездән, без сезнең белән бергә шушы эшне башкарабыз. Без менә бергә булсак, без көчле булабыз. Шуңа күрә сез үзегезне саклагыз, без бергә булырга тиеш һәм көчле булырга тиеш. Рәхмәт сезгә барыгызга. Пленар утырышның төп соравы алдагы 5 елга Милли шура рәисен, аның урынбасарларын һәм Милли шура әгъзаларын сайлау. Алдагы 5 елгада мин Василий Габделгаязович Шахразиевны Милли шура рәисе итеп сайларга тәкъдим итәм. Шулай итеп, алдагы 5 елга Милли шура рәисе итеп Василий Габделгаяз улы Шайхразиев, аның беренче урынбасары итеп Данис Шакиров, урынбасарлары итеп Илдар Гыйлметдинов һәм Дания Захидуллина сайланды. Аллаһ насип итсен, тагы алдагы 5 елда кулга-кул тотышып, президентыбызның ярдәме белән яңа үрләргә менеп, татар халкын мәңгелек итәргә, бердәм булып, бергә булып.
Соңыннан исә Милли шура 75 агзадан торган яңартылган состав белән очрашты һәм җиң сызганып эшкә кереште. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Соңгы араларда республикабызда бик күп мәдәни әдәби чаралар уза. Булгарда, Казанда 23 июльдә Ага базар фестивале, узган атнада Печән базары булды. Менә шушы вакыйгалар арасында бер проект турында аерым сөйләшеп алу максатыннан безнең бүген студиядә кунак бар. Аулак и батыл проекты авторы һәм оештыручысы Сәрия Закирова. Исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез. Сәрия, менә 23 июльдә Булгарда Ага базар фестивале булды. Һәм аның кысаларында сезнең проект. Аулак и батыл проекты инде 1 елдан артык яши, иҗат итә. Иҗади шәхесләребезне, талантлы, сәләтле балаларыбызны барлый һәм татар әдәбияты классикасын укыта. Бөтенебез бергә күмәкләшеп китап укыйбыз без. Буыннар арасында бәйләнешне сакларга тырышасыз сез. Аннан соң буыннар арасында бәйләнеш дигәннән без менә хәзерге яшь буынга гырыф-гадәтләребезне генә күрсәтмибез. Шушы чорда бүгенге көндә яшәп иҗат иткән талантлы шәхесләребезне дә күрсәтәбез. Иҗат куәсе булган балаларны да барлыйбыз. Алар арасында шигырь язучылар үзе курыкмыйча батыр булып менә шул кадәр күпме иҗади шәхесләр каршында үзләренең шигырьләрен укыялар. Аларга бәя бирелә. Bunlar arasında бәйләнеш безнең ныгый. Аннар бит мин белгәнемчә катнашучылар үзләре дә оештыручы шикелле үк сезгә һәрдаим ярдәм итеп торганнар икән, әйеме? Менә әйтик, Тукай клубына килеп кердек. Клуб сәхнә безнеке, микрофон бар. Татар и бөтен дөнья татар конгрессы белән бергә эшли башлагач, Данис Анисович әйтә, бу аулак үй булгач анда дип борынгы үй күренеше бул, декорация булырга тиеш ди. Нәкъ менә декорацияларны безнең районнар алып килде. Безнең Апастан Каба килде, Тәтештән чиккән сөлгеләр килде, ашъяулыклар Яңа Чишмәдән килде, сандыклар Зәйдән килде, самоварлар килде. Шул кадәр бу сәхнәне матур татар ие итеп бизәп койдык. Шулай уганнан соң безнең җыелма команда бар. Җыелма команда һәр районның финалист, абсолют җиңүчесе. Алар һәр районда бар. Үзләрен белеме белән дә, ул үзләрен сәләте белән дә көчлерәк итеп күрсәтергә тырышучылар. Һәм ул җыелма команда безнең Татарстан Язучылар берлегенең профессионал иҗат берләшмәсе белән бил алышты. Анда инде чынлап та бил алыш. Анда инде үзен күрсәтү, сәләтен күрсәтү, шул ук вакытта белемен дә күрсәтү. Басуга чыгып, җиләкле аланда менә алагы барышында яңгыраячак халык җырларын җырлашып, җиләк батыл ясадык. Анда инде басуга чыккач, кемнең нинди күңелле, кемнең нинди талантлы, кемнең ничек үзен күрсәтә белә, бар яктан да ачылдылар инде алар. Үзенә күрә бөтенесе дә җиңүче алар. Әйеме, бик зур эш башкаргансыз, Сәрия. Киләчәккә нинди планнар бар? Без менә бөтен дөнья татар конгрессы язучылар берлеге белән эшлибез һәм шулай ук эшлибез. Мәгариф министрлыгы, мәдәният министрлыгы белән бергә һәм министрлыкларга ярты ел сайын график төзеп, үзебезнең кая барасыбызны алдан хәбәр итеп, алар инде районнарга хәбәр итәләр үз чиратында, шулай итеп бергәләшеп эшлибез. Ярты елга планнар төзелде. Интернеттан күрәләр безне. Миндә бик күп хатлар бар. Безгә дә килеп чыгыгыз, без сезне көтәбез диләр. Һәм алар хәтта менә Әлмәткә барганда бөгелмәләр, без бармый калган районнар, үзләре җыенып килеп җитә алмаган районнар, алар инде ярты ел элек безне менә бу ярты еллыкта исәпкә алыгыз, без дә катнашыр идек дип теләк белдерәләр. Шунысы куанычлы. Сәрия, кылачыгыз киң, киләчәктә барлык теләкләрегезгә дә чынга ашырга язсын. Рәхмәт, аны шулай булсын.
Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең студияда Аулак үй батыл проекты авторы һәм оештыручысы Сәрия Закирова булды. Шығарылышыбызны дәвам иттерәбез. Казанда яшәү стиле мәдәни код халык иҗаты һәм декоратив гамәли сәнгать фестивале ачылды. Әлеге чарада быел бөтен Россиядән 300-дән артык оста һәм һөнәрчеләр катнаша. Камал театры каршындагы мәйданчык 7 августка да эшли. Фестиваль кысаларында төрле халык киемнәре һәм бизәнү әйберләре күргәзмәсе, ярминкә, дискуссияләр үткәрелә. Казан Кремлендә дә кунаклар өчен кызыклы программа әзерләнгән. Казандагы махсус юл техникасы паркына 50 яңа машина кайтты. Башкала Мария Сурметшин яңа техниканы үзе карап чыкты. Как машина? Машина новая, отлично, легко в управлении. Юл техникасы паркына модификацияләнгән КАМАЗлар кайтты. Машина йөртүчеләр аларда эшләп карарга да өлгергән инде. Җәен алар шәһәр урамнарындагы чәчәкләрне һәм агачларны сугаруда, юлларны чистартуда эшләсә, кышын кар чистартуга алыналар. Фары уже очень хорошие. Казандагы юллар озынлыгы һаман артуга барганда эшне сыйфатлы башкару өчен өстәмә көчләр таләп ителә. В 2005 году мы убирали 10 миллионов квадратных метров, то сегодня убираемая зимой площадь более 22 миллионов квадратных метров. Любой снег зимой – это большая кропотливая работа. На сегодняшний день, вот благодаря поддержке нашего президента Рустама Нургалиевича Минниханова, мы получили дополнительно новые 53 единицы техники, и парк увеличился до 570 единиц. Яңа машиналар заманча программалаштырылган. Навигация системасы машина йөртүчеләргә аеруча зур булышлык итә. Әлеге техника шәһәрнең барлык урамнарында да хезмәт күрсәтәчәк. Алия Галиуллина, Александр Шмагин, Татарстан яңалыклары. Казанда спортның су төрләре буенча халыкара дуслык уеннары турниры булып узды. Биредә тәҗрибәле спортчылар һәм дәрәҗәле кунаклар да катнашты. Турнир барышын безнең хәбәрчебез дә күреп кайтты. Су спорт төрләре сараенда синхрон йөзү буенча халыкара ярышларның 3нче көне узды. Җиңүчеләрне фигуралы шоу буенча олимпия чемпионы Алина Захитова бүләкләде. Нам всем очень понравилось, было очень здорово, классно, и такой опыт приобрести – это что-то невозможное. Радость. Радость. Да, счастье. Это, наверное, первые такие соревнования на таком уровне организации. И прям вот дух очень сильно придает. И вообще вот прям хочется выступать и для зрителей, и для тренеров. Игътибарны аеруча синхрон бию усталыгы, күз явын алырлык костюмнар һәм аларның нәзакәтлелеге җәлеп итте. Дуслык уеннары су спорт төре буенча беренче халыкара уен. 3 төрле юнәлештә үткәрелә. Гадәти, синхрон йөзү һәм суга сикерү. Мне безумно понравилось. Миңа бик ошады, бик матур оештырылган. Әлеге зур чарада катнашуыма бик шатмын. Ярышларның беренче этабында 6 илдән 103 синхрончы катнашты. Очень красочно. Әлеге чараның оештыру форматы ошый, бөтен уңайлыкларда тудырылган. Мы впервые на таком мероприятии. Мондай чарага беренче тапкыр килүбез. Хис кичерешләрне әйтеп бетереп булмый. Һәрбер катнашучы үз эшенең остасы икәнен күренеп тора. Мне кажется, это то, что заставляет жить и двигаться дальше. Әлеге спорт төре яшәргә һәм күбрәк хәрәкәтләнергә этәргеч булып тора. Мондай чаралар күбрәк уздырылсын иде. Дуслык уеннары турнирында барлыгы 3 этап һәм шуларның беренчесе тәмамланды. Киләсе ярышлар ноябрь һәм декабрь айларында узар дип көтелә. Дина Нәҗметдинова, Ангелина Морозова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстан халкына Россия әлеме булдырырга тәкъдим ителде. Барлык теләүчеләр дә Җиңү музееның Россия әлеме төсләре онлайн флешмобында катнашалар. Фантазия өчен шикләр куелмаган. Әзер эшләрне фотога төшереп, Җиңү музееның сайтына юлларга кирәк. Конкурста катнашкан иҗат җимешләре 22 август әлем көнендә тәкъдим ителәчәк. Республика президентының безнең ишегалды программасы буенча эш дәвам итә. Башкалабызның Киров районында безнең ишегалды президент программасы буенча быел беренче ишегалдында төзекләндерү эшләре тәмамланды. Җирле халыкның шатлыгын безнең иҗат төркемендә уртаклашты. Ягода урамындагы ишек алдында эшләр май аенда ук башланды. Законсыз гаражларның булуы проект этабында ук проблема тудырды. Монда яшәүчеләр белән үзара килешеп, аларны сүттеләр. Хәзер иске тимер тартмалар урынына таганнар, балаларга уйнау өчен таучыклар, кымлык утыргычлар, тренажерлар куелды. 35-37 йортларда яшәүчеләр әлеге уңайлыкларны күп еллар дәвамында көтте. Это просто небо и земля. Нам
Мәйданчык танымаслык булып үзгәрде. Элекке белән чагыштырып та булмый. Безгә бик ошый. Барлык үзгәрешләрне дә йортларда яшәүчеләр белән килештереп эшләделәр. 14 өстәмә парковка урыны барлыкка килде. Шүп җыю өчен контейнер мәйданчыгы яңартылды. Йорт территорияләрендә ясалма интеллектлы камералар урнаштырылган иде. Алар ярдәмендә мәйданчык гына түгел, вакытында шүпчәр җыелуын да күрергә мөмкин. В этом году мы благоустраиваем 466. Быел без 466 ишек алдын сикләндерәбез. Үзгәрешләр 100 мең кешегә кагыла. Меңләгән кеше яшәгән зур ишек аллары да бар. Ягыды бистәсендәге әлеге ишек алды 300 кешегә хезмәт күрсәтә. Без һәр кеше мәнфәгатьләрен кайгыртабыз. Уңайлыклар һәр кемгә булырга тиеш. Йортларның диварларын, балконнарны да буядылар. Җиләк җимеш һәм чәчәкләр рәсемнәре төшерелгән якты граффити да барлыкка килде. Көзен җиләк җимеш бакчасы ясарга, слива, чия утыртырга планлаштыралар. Быел Казанда барлыгы 266 ишек алды сикләндерелә. Әлегә безнең ишек алды программасы 80%-ка үтәлгән. Фанис Мөхәммәтов, Айгөл Хидиятова, Татарстан яңалыклары. Бу районның Әйши авылында яңа балалар бакчасы төзелә. Президент программасы буенча сафка басучы бина 25 урынга исәпләнгән. Сабыйлар өчен барлык уңайлыклары булган бакча белем көненә ачылыр дип планлаштырыла. Бүгенге эш барышы турында хәбәрчебез материалында карагыз. Марина Романова уллары белән яңа бакча тирәсен көн сайын диярдек урый. Күптән көтелгән бинаның фасадын күреп тә куанасың. Иске бакчада салкын булганлыктан балалар еш авырый иде дип искә ала ул. Ремонт капитальный нужен был. Потому что Капиталь ремонт кирәк иде. Җил өргәч балалар берничә кат ябынып, җылы киемнәр киеп йоклый иде. Озак еллар кискен торган мәсьәлә президент программасы ярдәмендә хәл ителә. Бүген төзелеш эшләре инде төгәлләнү этабында. Моның белән строительные технология оешмасы эшчеләре шөгыльләнә. Фундаменттан бергәнбез. Фундаментны заливать итәргә җылтып, катмастан. Игровая площадка вот здесь, вот игровая комната какая большая вот. Зур уен мәйданчыгы, бүлмә барлыкка килде. Мотор итеп бизелгән диварлар. Иске бакчада коридорлары тар, кысынрак иде. Гомумән бина заманча таләпләргә туры килмәде. Электр приборларын урнаштырасы, берникадәр тышкы моторлау эшләрен башкарасы һәм якты иркен бина әзер булачак. Эшчеләр күптән көтелгән балалар бакчасы белем бәйрәменә ачылыр дип ышандыра. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Казан Кремлендә байлар нәселе Йосыповлар гаиләсе мирасы тәкъдим ителде. 400-дән артык әйбердән торган уникаль коллекция, шуларның кайберләре Алтын мәдәни мирас фондына кертелгән. Күргәзмә 11 сентябрьгә кадәр эшли. Аны безнең иҗат төркемендә карап кайтты. Йосыповлар бакчасындагы шык изеннән дворяннар нәселе күргәзмәсе шундый исемдәге музыкаль композиция белән ачылды. Экспозиция 450 әйбердән тора. Анда сирәк очрый торган китаплар, графика, фотосурәтләр, башка материаллар куелган. Иң мөһим экспонатларның берсе князь Йосыповлар гербы. Кайчандыр ул бер бинага керү урынына куелган булган. Герб металл өслеккә майлы буяу белән ясалган. Казан Кремль территориясендә Сөембикә патша кыю һәм көчле хакимлек иткән чорда Йосыповларның да көче нык була. Бу күргәзмә проектының төп темасы шушы көчне чагылдыра. Йосыповлар үзләренең хәрби һәм дәүләт хезмәте, шулай ук югары дәрәҗәдәге коллекционерлар булулары белән билгеле. Ул вакытта Көнбатыш Европа сәнгате үсешендәге иң яхшы үрнәкләрне җыйганнар. Коллекциядәге әйберләр бөек князь нәселенең 5 гасырлык үсешен күз алларга мөмкинлек бирә. Патшабикә өчен заказ белән кайтарылган яшел ефәк, келәмнәр, пәрдә, картиналар, буларның барысы да Йосыповлар йортында булган. Күргәзмәдәге иң төп экспонат Йосыф хан миниатюрасы. Это как диалог с отцом. Йосыф ханны Йосыповлар нәселенең атасы дип әйтергә мөмкин. Йосыповлар нәселе аңа барып тоташа. Күргәзмәдәге экспонатлар да шуны дәлилли. Йосыповлар нәселе өзелми. Әлфия Рәхмәтуллина князь хатыны белән очрашуны искә төшерде. Ксения Николаевна Россияга 3 тапкыр килгән. Соңгы вакыт тулы гаиләсе, кызы, кияве, аларның 2 кызын да алып килә. 2 ел элек Архангельский музее 100 еллыгын билгеләп үтте. Манеждагы күргәзмә 11 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Ания Гыйбадуллина, Татарстан яңалыклары.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.